Biz Идиятуловлар гаиләсе яши торган Орыс бидәнгесе авылына килгәндә, Камил абыйның хатыны, хуҗалыкның баш хисапчысы булып эшләүче Франгиз апа велосипедта кайдандыр кайтып килә иде. Иреме җалынып торасым юк. Кая кирәк шунда барам, кырларга да барам. Кем нинди кайсы эштә һәрберсен тикшереп җирим. Велосипедка утырам да көне буе бит 5-6 оборот ясарга кирәк. Бөтен складларга, кырларга үземнең исәнлегем өчен дә яхшы. Шулай да алар кырларны карарга бергәләп чыга. Периметрга. Вот санап килә 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. В общем, в общей сложности монда 48 штука чыга. Ә он безнең семена белән чәчкәндә анда 110. Алар һәр елны язын карлар китеп, кырларда уҗымнар күренә башлауга, әнә шулай икәүләшеп көзен чәчкән игеннәрнең хәлен белергә чыгалар. Барлык кырларны да йөреп чыгып, үз күзләрем белән күрмичән җаным тынычланмый ди Камил абый. Һәрбер кырда кененә 1-4 тапкыр булырга туры килә. 2002 елда Камил абый хатыны Франгиз апа һәм балалар белән киңәшә дә Татарстанның Тәтеш районы белән чиктәш булган Ульяновск районының Орыс бидәнгесе авылындагы элеккеге җирле колхозның 1200 гектар җирен арендага ала да Хлебороб исеме белән җаваплыгы шикләнгән оешманы терки. Исеменнән күренгәнчә авылда башлыча руслар яши. Шулай да авыл халкы Идиятуловларны җылы каршы ала. Халык белән бергә эшләгәнчән, вроде алар не беләләр. Я, по-моему, мактан минчәтергә может уважают за то, что работаю. Мин иртәне бер 6 тулар 15 минутларда торып китәм. Аннан халыкны эштән кайткачтан назад кайткачтан гына кайтам. Авылда без бит эш бирдек халыкка. Эш бар, зарплатасын вакытында бирәбез. Авылны тотып торабыз. Алар үзләре дә халык белә. Әлбәттә, авыл кешесенә беренче чиратта яшәр өчен йорты, эш урыны, вакытында хезмәт хакы түләнсә, мал-туар асрар өчен азыгы булса, ул булганна канагать булып яши белә инде. Без кышкене эшләр булмаса да увольнять итмибез халык. Анда минимальный белән торалар, минимальный зарплата булып торалар. Әҗәйкин, вот, допустим, сев вакытында, весенний сев вакытында 38, 40, 42 меңгә хәтләр эшләр. Уборка вакытында алар зарабатывают бер 80 меңгә хәтле бер айга зарабатывают. Без һәр айны бер 22-24ләрендә нигә ниткән тарттырган игенне нигә прямүләрне алар китереп капчыкларын калдыралар. Кемгә кирәк яздыралар, әкемнең пасписку алалар, эшләүчеләрнең алар пасписку алалар. И бер көнне бөтен трактор, немлә машина белән бер өләшеп бирибез. Әкемгә күбрәк кирәк инде, алар яздырып алалар. Әйткән сүзендә ноктыручы, һәр уйлаган эшне тормышка ашырырга яратучы Камил абый. Баштагы елларда шәһәрдә эшләсә дә, күңеле һаман авылга тарта. Хәер, хатыны Франгиз апа да авылда яшәүне кулайрак күрә. Шәһәрдә торганда да тешләр күрәдерем. Ничек кенә булса да авылга китеп, авыл тормышында торырга дип. Менә шул тешләр кабул булды, наверное, инде, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Сер түгел, авыл хуҗалыгында яхшы уңыш алу кешедән генә тормый. Күпчелек очракта аңа табигать шартларда нык тәэсир итә. Ярыйла, биек Тукай әйтмешле, яңгыр да вакытында явып, җиле дә вакытында исә. Шуңа күрә кайчакта Камил абыйның да кул селтәр вакытларда булгалый. Авыр вакытлар туры килгәчтән, иногда нидә ачу килгәчтән әйтәсең, нәрсәгә бу эш миңа кирәк, нәрсә җитмәгән дип әйтеп куясың да. Ну, аннарсына уборкалар беткәч, ниләрне урожай салырга тынасың, җыеп алгачтан керемне салынгачтан соң удовлетворять ителәсең дә шулай эшләргә кирәк дисең. Хуҗалыкның игенчелектә зур уңыш алып эшләвенең тагын бер сәбәбе ул фән белән дус булу. Аның кырларында ел дәвамында һәр төрле тәҗрибәләр, сортларны сынап караулар уздырыла. Хәзерге заманда наука шухалер алга китте. Минем задача вот дойти хотя бы на уровень 55-60 центнеров с гектара. Это реально. Тырышлыкның һәм яңа, заманча ысулларын кулланып эшләү үз нәтиҗәләрен зак көттерми. Без ниде областьта үткән ел беренче урын по урожайности рапса. Аннан соң безнең самый высокий урожай подсолнуха. Урожайность зерновых засуха булганга булмаса да безнең средний урожайность 32 центнер. Аннан семеноводство килгәчтән соң быел бөтен семена бөтенесе до копейки барда сатылды. И нигә яхшы хакка, ниләр яшминнәрнең килосы 18 сумнан, будай 17 сумнан. Әле җитмәде. Тагын шу кадәр булса алалар, потому что безнең хозяйство знают, беләләр. Нидә семенаны Башкирия, Оренбург, Татария, Самара,
Чуваши бездән семена алдылар. Кышкы сезонда авыл кешесенә яшәр өчен эш һәм акча булсын өчен алар берничә ел элек мөгезле эре төрлекләр һәм сарыкларда асрый башлаганнар. Безнең бит семеновское хозяйство булгачтан соң вторые сорта остаются много, примерно процентов до 15. Аларныкы ул бит инде нигә товарный зернога бармы, только фуражника. И шуның өчен монда расход өчен терлекләр, ну в обороте где-то елына bir, наверное, 140-150 оборотта чыга. Но это порядочная сумма. И сарыклар, наверное, bir 400-500 баш. Бүген идиатологлар хуҗалыкның үсеше, терлекләр санын, чәчү мәйданнарын арттыру турында уйланалар. Әгәр киләчәккә матур уй-хыяллар белән яшәмәсәң, гел бер урында гына таптанып торсаң, тормыш туктап кала ди. Ульяновск аграр университетының шәрәфле профессоры Камил Идиатулов. Сиңа бер җырлап күрсәтим әле, Камил, тыңла әле. Чәчкәләрнең нигә кирәге бар, эзеп бирер кешең булмагач.